Исәнмесез, сезнең белән Форум ТВ, Бөтендөнья татар яшьләре форумының тапшыруы. Монда без җитди мәсьәләләр һәм актуаль проблемалар хакында сөйлибез. Беренче тема – Казанның туристик образы. Татарстан башкаласы ни дәрәҗәдә күп мәдәниятлы шәһәр? Туристлардан нинди фикер формалаша? Аларга нәрсә кызык һәм нәрсә җитми? Узган елны Казанга 2 миллион тирәсе турист килгән. Кунаклар саны 1 ел эчендә 37%-ка арткан. Travel.ru сайты версиясе буенча иң популяр Россия шәһәрләре арасында Казан 4-нче урында. Татарстанга иң күбе АКШ, Алмания, Франция, Кытай һәм Франция гражданнары килә. Иң популяр истәлекле урыннар Бауман урамы, Кремль, Чиркәүләр, мәчетләр һәм әлбәттә Иске Татар бистәсе. Казань очень давно работала над той идеей, что каким образом сделать так, чтобы из бизнес-туриста у нас получился путешественник, да, превалирующий процент от бизнес-туриста, который загружает наши гостиничные объекты в будние дни. У нас значит, выходные дни тоже получили высокую загрузку. И вот сейчас, в 2015 году, на основании всех исследований, мы можем четко декларировать, что этот портрет поменялся. Действительно, путешественников стало гораздо больше, загрузка в выходные дни увеличилась, практически у кого-то там, в зависимости от праздников, доходит она и до 100%. Поэтому наш турист поменялся. В летний сезон это, как правило, 25 лет. То есть это вот как раз-таки те студенты и молодежь, которые приезжают компаниями, друзьями, семьями путешествовать. И потребность, конечно, есть и в многоместном размещении, нежели как раньше в одно-двухместном. Ну, то есть в осенний период и в зимний период это от 26 до 46 лет, а в зимний период, новогодние праздники, вот прям четкое исследование по новогодним праздникам показало, что это от 46 лет и выше. То есть туристы реально путешествуют с семьями, путешествуют с целью культурно-познавательного отдыха, досуга, проведения отпуска. То есть это вот, реально статистические данные, которые нам показывают, что портрет туриста меняется. И интерес, который подогрет и со стороны пропаганды государственных органов власти, и ввиду того, что кризис позволил нам развивать внутренний туризм, да, это все сейчас вот на Казань смотрит особенно активно. Истәлекле урыннарның күбесе шәһәрнең рус ягында урнашкан. Әмма туризм белгечләре әйтүенчә, кунаклар беренче чиратта милли колорит белән кызыксына. Туроператоры, прежде всего, это массовый рынок, да, это обслуживание у массового туриста, которые приезжают централизованно, организованно на автобусах или там иных видов транспорта для того, чтобы провести какое-то количество дней здесь, в Татарстане. Это не самодеятельные туристы, которые путешествуют самостоятельно, используя там различные гаджеты, приложения, выбирая себе направление, самостоятельно бронируя гостиницы и так далее. То есть, если мы говорим о массовом туризме, то, конечно, нашим туроператорам, безусловно, не хватает объектов питания с национальной кухней, где можно было бы организовать массовое, да, питание не 2-3 туристов, а группы, там 45 человек, 50 человек и более, чтобы это был совершенно адекватный ценник на это питание, а не было там 1500 за человека, чтобы, ну, естественно, удешевить каким-то образом сам турпродукт, который продается на другие рынки, туроператорам самостоятельно. Поэтому объектов с национальной кухней, с возможностью приема больших групп, это, конечно, сейчас номер один. Это потребность. Татар брендінің бір мисалы Чак-Чак музейі. Көптен түгел музей Каюм Насыридан Париж коммунасы урамына күшті. Иске Татар бистәсендә қалды. Шәһәр татарларын яшәү рәвешен күз алдына китерергә теләгән туристлар өчен бу бердәнбер шундый урын. Ну, Чак-Чак с Казани был связан еще до нашего открытия музея, поэтому, скажем так, мы уже работаем с тем, что есть. А вообще считают, что Чак-Чак развил Юнус Ахмедзянов, директор Дома татарской кулинарии. Он очень плотно изучал этот вопрос, собирал всякие разные рецепты, часть из которых мы планируем восстановить как раз-таки. Вот. Насчет того, что насколько успешна татарская тема, да, могу сказать, что спросом пользуется, потому что туристы ищут именно что-то местное, что-то татарское, и все, что мы предлагаем, мы стараемся предлагать именно наши. Тот же самый, не только Чак-Чак, еще сопутствующие какие-то товары. Насчет того, что коммерчески успешно или нет, конечно, смотря как к этому подойти.
немаловажно, конечно, выбрать место, и чтобы это обязательно было как-то связано с историей. То есть, как я считаю, что открывать что-то татарское в русской части города, это не очень интересно, наверное, все-таки людям. Может быть, они и не знают истории, но все равно как-то место имеет свою силу. Вот, я думаю, что в нашем случае оно хорошо играет. Вот потом стали спрашивать там еще ложки с нашими какими-то логотипами. Но еще мы для себя шьем одежду татарскую, где-то конца 19-го, начала 20-х веков, и украшения. То есть для нас, например, личные украшения стали большой проблемой, потому что покупать что-то такое оригинальное — это дорого. Ну, то есть заказывать у ювелиров, которые все еще делают, их единицы буквально. А мы стали делать некую стилизацию, да, то есть мы берем и что-то собираем сами, похожие очень по цветовой, либо по... И люди у нас стали спрашивать, и вот мы сейчас продаем татарские украшения, и причем как бы мы копнули немножко дальше, там и булгарского, то есть 13 века некоторые украшения мы делаем. Но что-то можно назвать, наверное, там копиями или репликами, что-то это просто стилизация. Но факт в том, что они вот примерно такие вот использовались, и спрос есть у людей. А также людям, конечно, очень интересна одежда, ну, то, что на нас, по крайней мере, и не только туристам. Также приходят, когда, например, мусульманки говорят, что какие красивые платья, вот купила бы, носила бы, да нет таких. Казан гомумән алганда элекеге губерна шәһәренә хас булган үз матурлыгын югалта бара. Сәбәбе тарихи үзәктә яңа биналар төзелүе. Киң колаш җәеп үсүнең бәясе шул күрәс. Ләкин әлеге күренешнең уңай яклары да бар. Ну, мин Грузияга кайтам. Беренче көн мин бик тә впечатлился, шундый Грузияда бик тә кызыклы биналар, бик тә колоритлы һәм бу өченче көндә башка хисе булды. Бу бит невозможно жить, бу трущобалар ничек соң ул. Чөнки әгәр син турист, бу сиңа колорит. Әгәр син җиле кеше үзенә каласың монда. Бу бит әле колорит түгел, бу бит ужасные условия. Һәм шуннан Казанга кайтсабыз. Казанда колоритлы Казан, ул 10-9 елларда фотода. Ул бик тә колоритлы, шундый колорит бөтен ишек алдыннан чыгып, караңгы сулар белән бәдрәфләрдән. Ләкин бу колоритта кеше яшый алмый. Хәзерге Казан, ул әлбәттә барысын югалткан, рус элекшенә дә, татар элекшенә дә. Шундый колорит евроремонт белән бетергән. Есть места, где навели действительно лоск, где создали вот такую образцовую среду. Вот смотрите, вот такая татарская слобода была. Вы, пожалуйста, ее примите такой, как мы ее для вас нарисовали. И, как вот называется, people have it. В общем-то, большинство туристов, действительно люди, которые не готовы как-то глубоко копать, какие-то такие продвинутые туристы. Им хочется получить готовый турпродукт, по нему пройтись, встать в место для селфи, снять селфи, вернуться в ресторан, там, отпробовать местных блюд, вернуться там на свой самолет, поезд, уехать, выложить это все куда-то в соцсети. То есть для вот таких вещей у нас, в общем-то, все уже, не сказать, что все сделано, но, в общем-то, путь начат. Для того, чтобы с таких туристов, что называется, рубить бабло, все делают. Я не могу сказать, что что-то делается неправильно. Иске татар бистәсенең берничә урамы гына төзекләндерелде. Әмма бистәнең мөхитен тулысынча күзаллау өчен бу гына җитми. Менә татар бистәсенең үзенә карата үзәкләре булган инде, аның бөтен шулдан инде. Аны 3 класска бүләргә була. Условно. Беренчесе, менә татар бистәсенең йөзе дип әйтергә була. Татар бистәсенең йөзе булган ул менә хәзерге Кайым Насыри урам. Менә уларның булган йөзе. Димәк, анда булганнар байлар,
Алар үзләренең шушы байлыгын күрсәткәннәр. Икенче яктан, аның булган йөрәге. Йөрәге татар бистәсенең булган Печән базарында. Ул вакытта, шул 905 елдан соң, шул вакыттагы татар прессасында ул менә Печән базары дигән сүз, ул үзенә карата шундый бер нарицательныйга әйләнә. Чөнки шушы исем белән татарның татарлыгын күрсәткәннәр. Менә Зәңгәр мәчетенең имамы дип әйтик инде, менә шул чордагы. Ул татарча әйткәндә Халиди мәхәлләсе булган. Менә онда ул татарлыкның арткы ягы дип әйтик инде. Арткы ягы дип булмый инде, менә ичке мөхите. Менә мәсәлән Амирхани мәхәлләсе, татарның ичке мөхите. Димәк инде бу нишләп мин Амирхани белән Халидине әйтәм? Чөнки шушы ике мәхәллә алар яңага каршы тормаганнар дип әйтергә була. Бер яктан, икенче яктан алар шушы искелекнең ничек дип әйтим инде, генә асылда түгел ул. Асылда түгел ул. Чөнки Зариф Амирхан шактый алдынгы кеше булган, Фатих Амирханның кеше. Ул аның хисе дип әйтергә кирәк. Менә ул аның асылыннан да чыкмаган, ул аның хисе. Чөнки алар менә татарлыкны белмәгәннәр аны. Но менә исламиятның шул замандагы чорының хисе, аңлайышы, асылы ул менә шушы ике мәхәллә арасында дип әйтергә. Казан ике мәдәният, ике дин кисешкән шәһәре буларак еш искә алды. Моның чыннан да шулай булуына ышанасы килә. Ләкин татар мәдәнияты туристлар өчен генә түгел, ә казанлыларга да ят кебек. Элек тә шулай булганмы соң? Николаевская Слободка бу урыны булды. Шундый урында татар бистәсе битте һәм берничә урам рус урамы булган, братьев Петряковых, Ватутин урамы. Шундый урамда кешеләр балачактан ике теле белгәннәр. Мәсәлән, минем дәү әтисен ул татарча язады, билде. Ләкин бу әлбәттә урамдан түгел, ул гимназиядан. Ләкин аның өчен бу белүе, бу белеме бик тә булышты, чөнки мәсәлән, минем дәү әтием ул меховой фабрикада инженер булып эшләде һәм фабрикада бик күп эшчеләр булды, руслар, татарлар һәм инженер өчен ике теле белү бик тә мөһим булды. Татарлар арасында шактый ул заман, шушы 905 еллар дип әйтергә кирәк, популяр булган Лев Николаевич Толстой. Аның күп кенә хезмәтләре дип әйтәм. Әйме, әдәби әйберләр түгел, әйме хезмәтләре. Алар тәрҗемә ителгәннәр. Чөнки ул үзенә карата татарлар арасында үз кеше дип аңланган, практически. Чөнки аның ул хатлары, ансын инде беләсез, ансын сөйләп китмим, әмма дә ләкин ул үзенә кара инструмент булган, беренче тапкыр дәгъват кылганда. Ул вакытта шушы менә язучылар дип әйтә, язучыларның яңа татарлар дип әйтик инде. Яшьләр дип язалар күп вакытта. Театрчылар дип язалар. Әйме, алар шактый исламнан ерак кешеләр булганнар. Әмне әдипләргә кайтканда, алар ипләп кенә тонышканнар рус мәдәнияте белән. Чөнки алар аңлаганнар, аның шактый гына татар цивилизациясен, татар мөхитенә, татарның татарлыгына начар дигәндәй тәэсире булуын аңлаганнар. Каким образом мы продаем территорию, да, каким образом мы продвигаем территорию, это, безусловно, одна из ценностей. Когда человек понимает, что он здесь найдет не просто инфраструктуру, ему не только на туристические ресурсы, там здания, сооружения, архитектурные памятники и так далее, да, музеи, выставки, событийные мероприятия, что здесь есть реально уникальный продукт, заключенный в жителях, в нашем образе жизни, в нашей татарской вот этой составляющей, да, что у них будет возможность прожить, так скажем,
татарский образ жизни, да, посмотреть, каким образом мы здесь живем, каким образом мы ходим по улицам, мы там пьем чай и все остальное. То есть реально мультикультурность, про которую вы говорите, и очень много конфессий и национальностей проживают в Татарстане, огромное количество событийных мероприятий снова показывают это, да. Это и фестивали, там, если про событийный аспект говорить, да, фестивали Шаляпина и Нуриева, оперный и балет. Это то, что делается для жителей непосредственно в различные новогодние праздники, в иные праздники. То есть это все такое... Человек, он понимает, да, что он едет не за каким-то продуктом, а сейчас мы уже конкурируем за вот уникальный туристический продукт. То есть не просто здания, там какие-то объекты и события, а уже какой-то уникальный туристический продукт. Поэтому это одна из ценностей наших, которые мы показываем, о которых мы говорим туристам, что тут действительно наша толерантность, наша способность уживаться двум религиям, наше отношение то есть самих жителей к туристам, да, это вот, ну, безусловно, это притягивает, это интересно людям. И все констатируют без исключения, что мы очень гостеприимный народ. Я думаю, что ни для кого не секрет это. И это является одной из причин посещения Татарстана. Для туриста, конечно, это все необычно. Но вот интересно то, что татарская культура и быт, и вообще все это такая некая во всем эклектика, это всегда смесь всего там и русского, то есть и западного, и восточного, и всего. И поэтому, с одной стороны, для них всегда что-то это новое, а с другой стороны, что-то знакомое. То есть, причем неважно, откуда приехал человек, там из Китая, там из Москвы, из Европы, там из каких-то городов, они находят для себя очень часто что-то такое близкое. Вот. Что в интерьере, как я уже сказала, что в еде. То есть если приезжает англичанин, мы ему обязательно рассказываем, что вот вы пьете чай с молоком, и мы пьем чай с молоком. То есть всегда можно найти что-то общее, и людям это очень приятно.